Кадерле дуслар, хөрмәтле коллегалар, беренче чиратта әлеге конференция уздыруда ярдәмнәре өчен хөрмәтле Энгель Новаковичка, Актаныш районы халкына, Тарих институты исеменнән зур рәхмәтемне җиткерергә рөхсәт итегез. Актаныш халкы үзенең бай тарихлы районы белән горурлана. Чынлап та, бу урыннар гасырлар дәвамында бөек төрки-татар дәүләтләре җирләре булган. Бу хуннар дәүләте, Төрки Каганлык, Идел Болгары, Алтын Урда һәм Казан ханлыгы. Соңрак әлеге төбәк татарлары башка халыклар белән бергәләп Россия дәүләтчелеген ныгыту һәм аны саклауга зур өлеш керткәннәр. Актаныш җирендә татар халкының үзенчәлекле мәдәнияте барлыкка килгән. Милли мәгариф үсеш алган. Авыл хуҗалыгы, сауда һәм хезмәтчелек чәчәк аткан. Мәгълүм ки, Актаныш районы бик күп атаклы шәхесләрнең газиз ватаны. Алар арасында республикабызның беренче президенты Ренжевир Шариф улы Шаймиев. Аның исеме дөнья тарихына, Россия һәм халкыбыз тарихына алтын хәрефләр белән язылган. Актаныш районы, Көнчыгыш Татарстанның башка районнары кебек, татар халкы тарихы һәм мәдәниятенең иң мөһим үзәкләреннән берсе булып тора. Күптән түгел кабул ителгән татар гамәл стратегиясендә әйтелгән, дәүләтебез һәм халкыбыз тарихын аңлау һәм аны объектив бәя бирү өчен иң башта гаилә, нәсел, авыл, район, шәһәр тарихларын өйрәнергә кирәк. Бары тик шулай гына милли үзаңны саклап калырга мөмкин. Бүгенге конференция тарихи дөреслекне торгызуда мөһим бер адым булыр дип ышанам. Ул халкыбыз белән горурлану хисен тагын да артырырга булышыр. Киләчәк перспективаларны билгеләргә ярдәм итәр дип уйлыйм. Уртак эшебездә барыбызга уңышлар телим. Берничә ел дәвамында эшләнгән зур эшләргә рәхмәт йөзеннән без хөрмәтле Энгель Новаковичка тарих институтының рәхмәт мактау грамотасын бирмәкче идек.